Менә кемдер әйткән инде, адам баласы хайваннарга караганда акылы алай түгел ди. Менә беләсезме, хайванның акылы юк инде, алар инстинкт күбесенчә. Менә шул әйтәсе килә. Менә хәзер инде машина тулды, урам тулды машиналар. Алар һаваны бозалар. Шуңа күрә инде аны bilгән кеше чит илдә атнасына бер көн мәсәлән машина белән кулланмыйлар. Элек бит йөргәннәр мәсәлән. Ана электротранспорт бар, тагы нәрсә бар. Булай эшләрдә юк инде. Җаяу йөрсәләр дә бик файдалы инде мәсәлән ул. Юк, алар инде бара-бара әбрәкәйгә дә инде машинага утырып йөрерләр. Теге әти, әни мәрхүм әйтәдер. Шулай иренәләр ди. Шуны әйтәсем килә. Ул вакытында әле укыганда кабатлап әйтәм инде, вакытында укыганда әле безнең университетта бер укытучы сөйли башлаган иде, шәһәрнең һавасы бозылган дип. Аны безнең теге бергә укыганнар курсташлар әйтә башладылар. Мәсәлән, заводлар һаваны бозады. Юк ди, ул ди, алай ди, түгел, машиналар күбесенчә ди. Ул вакытта инде 80-нчы елларда үзегез инде истә инде күпме машина булды, бик булмады да. Ул вакытта киноны карасагыз, хатта Мәскәүдә дә урам буш, машиналар аз, алай күп түгел. Нәрсә булды монарга? Яри, яхшы булды. Ни, шуны әйтәсе килә. Теге экологларны чакырып, мәсәлән, үрчәтмешли замер ясаса, менә ял көнне бер көнне машиналарны туктатып. Күрдегез, ни саф һава булыр. Ул бит һава икенче дәрәҗәле, өченче дәрәҗәле нәрсә түгел, ул сәламәтлек өчен. Менә сез су ичәсез. Тырышасыз, чишмәдән барып алырга кайсылары машина булган кеше. Саф булсын дип. Чөнки ул ашказан аркылы бөтен нәрсә инде бун органнарга, төрле агзаларга күчә, сәламәтләндерә бераз. Чиста, саф булгач. Менә һава бит шул инде, шул нидә дәрәҗәдә һавада кеше мәсәлән һава керә дә анарга үпкә аркылы кан тамырларына тарала. Әгәр дә шушында монда бит анда тулысынча Менделеев таблицасы бар. Әйе, сез бит ризалашасыз шуның белән. Анда нәрсә генә юк шусы. Теге тәмәке тарталар элек, хәзер инде бераз алай түгел, анда тәмәкедә нәрсә генә юк ди. Шуның шикелле төрле зыян китерә торган Менделеев таблицасыннан төрле нәрсәләр инде, элементлар инде. Шул. Ул бит кешене бит сәламәтләндерми. Хәзер инде кеше булай да кибеттә ала пальма майыннан ясалган ризыклар, транжиры дип, тагы нәрсәләр, төрле зыян китерә ризыклар белән кеше сылана. Тәэмин итәләр үзләре безне шулай ниләр инде безнең сәүдәгәрләр мәсәлән. Ул бит һәммәсе зыян китерә. Тагы җитмәгән шул кеше инде һаванда инде менә үзенә бузырга тырыша. Үзенә ни тегәл вакытында караган ик мәсәлән кино Арап Петра Великого шунда Высоцкий уйнаган иде. Шул гарәпне әйтә, урысча әйтмиләр, әйтим әле, нету человека страшнее врага, чем он сам ди. Шул шикелле һәркайсы ушы машинага утырып уйлый, мин машина эчендә берәрсе дә булмый дип. Хатта әйттеләр вакытында сотовый телефоннар чыккан чакта, ул ди менә машина эчендә сөйләшкәндә ди, ул яңгырап теге ничек инде, юк нәрсә, эчендә радиоволны юк, нинди волнылар шул. Алар йөреп тик кешенең миенә тиешәк шулай нәрсә дип, шунда зыян китерәләр. Яри инде аны икенче ни планда инде. Иң беренче әйтәсе килә менә шушы. Хатта ял көндә бүтән илләрдә бар, чит илдә мәсәлән, лисапитләргә утырып йөриләр, җаяу йөриләр. Атнасына бер көнне бит, алар бит машина эчендә утырып, минем менә дусларым бар машина. Аларның казакча әйтим инде, татарча да корсак имеш. Эше шулай зур үсә, алар чөнки хәрәкәтләнми. Кеше ашагач, ул теге үрчәтмеше топливо.
Аны ягырга кирәк. Менә бензобакка бензинны сал да сал, сал да сал, сал да сал. Инде бензобак тулгач инде син машина эченә тутыра бир бензин. Аны бит машина эшләп йөрмәсә, хәрәкәтләнмәсә бензин янмый, бетми. Шуңа ничек инде башка нәрсә белән чагыштырырга инде сезгә аңласыннар дип. Кеше дә мәсәлән ашый, тәмле дип. Вот, әйтәләр ул хайван да алай тамагы туйгач туктый ди. Адам баласы юк, акылы җитми бәлки хайванга караганда бәлки. Шуңа күрә ул тәмле дип ашый да бирә, ашый да тора. Кайсы вакытта бирәк тә йокы алдыннан ашый. Шуны әйтәсем килә. Без әллә хайваннардан да акылсызрак микән әллә? Шу үзебезне тота белмибез, ризык ягыннан да. Бер ягыннан аңларга була, кешенең теге нәрсә диләр әле? Стресс надо заедать ди. Әгәр дә син инде эчмәскә тырышсаң, ашау бәлки ул вакытта сиңа ярдәм китерер, инде үзеңне саклап калырсың стресстан ашагач әзрәк бераз ансы бар. Әйтәләр ул ашагач кеше стресс нинең дәрәҗәсе бераз төшә ди. Ул хак сүзләр. Әле 70-ми, 80-чи елларда чит илдәме берсе язган бер журналист мазак шундый. Имеш шәһәрнең читенә, имеш далага, саф җиргә чыккан, саф һавага. Шунда берсенә ничектер авырланып киткән. Чөнки ул теге әгәр өйрәнгән икән, бу инде мазак инде, мазак. Саф һавадан баш әйләнеп киткән. Шуңа күрә аны тиз ярдәм нинди эшләгәннәр. Машинаның теге бар бит урысча әйтмеши, выхлопная труба. Шунда китереп ул нәрсә инде сулыш иткән инде. Сулышмы теге дыхание ясаган инде. Шуннан газларны әзрәк сулыш ясагач тынычланып, ничектер рәхәтләнеп киткән. Инде мазак инде. Шул мазак ул вакытта шул тырыштылар инде мазаклап язырга. Журналистның нинди ысуллары бар инде, ягъни способ аның теге җәмгыятькә, җитәкчеләргә ничектер аларга аңлатырга инде, нинди шул гына инде акыллы кешеләр анда утырса идарәдә. Шуңа идарә итеп, алар бәлки аңлап бер нинди шундый карар кабул итерләр дип ышана инде. Шуңа күрә әле Данди по прозвищу Крокодил дигән. Әгәр дә ул тормышта шундый адам булса, килсә, ул шәһәргә килеп икенче төрле үзен тутырый. Ул тик кинода гына, ул теге америкалы бер артист, шуңа күрә күрсәтмәгән алай. Ул әгәр дә Австралиядән, шул саф һавадан, саф табигатьтан килгән адам булса, ул шәһәргә, хатта Нью-Йоркман да килсә, ул анда шул теге машиналарның нәрсә бездә кешенең калабалык диләр төркчә. Машиналар күпчелеген арасында, шул төтендә, сасыкта, тавышта ул булса, ул икенче төрле аны кабул итер бәлки. Шуңа күрә әйтәсем килә. Менә бара бит кеше сизми ул. Теге аракы эчкән кеше барча азрак эчә, соңнан тагы сизми кала, әкрен шулай ул әкрен шул теге җәһәннәм астына китә инде ул, үзен сәламәтлеген бузып, гаиләсен бузып. Шул шикелле монда да шул адам баласы машинаны һәр кайсы ала кредитка, урамларны тутыралар, һаваны бузалар. Әгәр дә җил булмаса, бигрәк тә куркыныч. Шул әйтә, менә сәламәтлек өчен ди, җил булганда, шундый яңгыр булганда, кар яуганда ди, сез урамга чыксагыз ди, әзрәк әйләнеп кайтырга урамда, шунда сәламәтлегегезгә файдалы, чөнки ул вакытта һава саф ди, ул вакытта ди. Чөнки кар чистарта аны, яңгыр чистарта. Җиргә китә ул бөтен шул теге бөтен таблица Менделеева мәсәлән, һавадагы. Вакытында әле балачакта мин яңгыр астына йөгерергә яратадыр. Абыем Одессадагы полковник милиция в отставке, хәзер дә Аллага шөкер исән сау, әйтәдер, башыгыз яланга йөрмәсен, чөнки хәзер кислотный яңгырлар бар, алар башыгызны, чәчегезне бетерә дип әйтәр. Ул вакытта әле ул без балачакта. Хәзер инде менә чагыштырып карагыз инде. Шуңа әйтәсем килә. Шуңа күрә инде киңәш сезгә, әгәр дә сәламәтлегез хакында уйласагыз, ул сезгә кадерле булса, шуңа күрә урамны менә казгача әйтәләр, кыдырып киләм дип. Әйләнеп киләсез килсә, урамларны урап. Инде саф һава булсын, машина аз булса, булмаса, мәсәлән, җил булган чакта, мәсәлән, шул яңгыр, кар яуса, шул вакытта инде шул чакта чиста һава саф була, шунда сәламәтлегезгә зыяны азрак килә. Үзегезне карамасагыз, сез кемгә кирәк хәзер? Сез ул Минздравты, аларга берәүгә дә сез кирәкмисез. Шуңа күрә үзегезне карап, үзегезне сәламәтлегезне